Добрый день, уважаемые гости. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Алтыннарда ипәке көмеш саплы, кадерсез урыннарга куймыйык. Батыр кеше данлы булып калсын, аларның исемен җуймыйык. Быелгы ел ул батырлыкны зурлау, патриотик хисләр тәрбияләү, каһарманнарның исемнәрен данлау елы. Чөнки барлык чаралар да Татарстаныбызның 100 еллыгы, бөек җиңүнең 75 еллыгы кысаларында уза. Бүген бу залга без керәшеннәрнең герой улларын искә алырга, алар хакындагы хәтер истәлекләрне яңартырга дип җыйналдык. Халык үзенең газиз улларын белергә, зурларга, алар хакындагы истәлекләрне киләчәк буыннарга әманәт итеп калдырырга, тапшырырга тиеш. Шәхесләребезне улылау, истә тоту, ул милләтнең бүгенгесе, иртәгесе өчен кирәк. Алар кичергән фаҗигалар шәүләсендә бүгенге тормышыбызның кадерен белү, шөкер итү өчен кирәк, бик тә кирәк. Сугыш. 5 кенә хәрефтән торган нинди куркыныч, аянычлы сүз бу. Барысы да кинәт үзгәрде. Әтиләр әниләрне кочаклап бәхилләсәләр, аналар сабыйларын җитәкләп, я куеннарына кыскан хәлдә ирләрен узаталар. Сыннарын да тота алмыйча, сыгылып елыйлар. Бу бөек фаҗиганың ни барышы кереш өлеше генә. Рәшид Әхмәтҗанов шигыре, Фәтхрахман Әхмәдиев көе. Солдатлар. Җырны Ләззәт халык эстрада ансамбле солисты Раил Гыйлванов башкара. Аксалар каршында, оңайдан өттеләр аналар. Узаны юллардан өттеләр, дөньяны күрмәгән балалар. Балалар керделәр утларга, балалар сөз бирде тупларга. Күпләре төренеп җиңелгән, алдылар еракта йокларга. Балалар керделәр утларга, балалар сөз бирде тупларга. Күпләре төренеп җиңелгән, алдылар еракта йокларга. Балалар, торыгыз, балалар, ашыгыз суына табында. Ничә ел тормыйлар балалар, Иделдә һәм Дунай ярында. Уятка йыкласын син ана, айларны, елларны санап кар. Күңелдә һаман яшькел бала, кайтмаган солдатлар, солдатлар. Мәңгелек ут яна, аналар хәттәре шикелле, шикелле урганнар артында. Аналар хәттәре шикелле, шикелле урганнар артында. Бөек Ватан сугышында халкыбыз вәкилләре искиткеч батырлыклар күрсәтәләр. Милләтнең иң кыю ул-кызларының 200-гә якынына Советлар Союзы герое исеме бирелүе дә дәлилле моны. Шунысын да искәртү бик мөһим. Әлеге күрсәткеч буенча безнең халкыбыз бары тик руслар, украиннар һәм белоруслардан гына калыша. Герой исемен биргәндә гаделлек сакланса, бу санның күпкә зуррак буласы да шикләндерми. Бөек җиңүгә миллионланган гап-гади кешеләрнең каһарманлыгы бәрабәренә ирешә алдык. Алар арасында безнең татар егетләре, татар кызлары да байтак. Минем бабам, синеке, аныкы. Әйдәгез, бергәләп шушы җиңүне
якынайткан каһарманнар, көрәшеннәр турында, аларның мәңгелеккә кирип калган батырлыклары хакында сөйләшик. Кичә без Таистерның 100 еллыгы кысаларында узуы сәбәпле без көрәшеннәрнең безнең төбәк белән бәйле каһарманнарын гына алып, алар турындагы мәгълүмат белән сезне дә таныштырырга булдык, хөрмәтле дуслар. Кичә безне хәрби ранг буенча СССР кораллы көчләренең сугыш елларында иң көчле, иң башлы һәм җиңү яулаганда иң күп көч салып файда китергән кеше, милләтебезнең батыр һәм горур улы, генераль штаб начальнигы Алексей Иннокентьевич Антонов турында әңгәмә белән башлап китәрбез. Аның хакында сезгә китапханәбез хезмәткәре Ольга Николаевна Афонова бәян итәр. Алексей Иннокентьевич Антонов 1896 елның 15 сентябрында Русия империясы Могилев губернасы Гродно шәһәрендә хәрби гаиләдә туган. Әтисе Иннокентий чыгышы белән Казан губернасы хәзерге Балык Бистәсе районы Иванай авылыннан, һөнәри хәрби көрәшен татары улы 1908 елда вафат. Әнисе Тереза Ксаверти кызы Александрович католик динендәге поляк милләтеннән. Балаларына поляк, француз, алман телләрен өйрәтә. 1904 елда Волын губернасы Острог шәһәрендә кызы Людмила улы Алексей белән иренең пенсиясына яши. Беренче бөтен дөнья сугышы башлану сәбәпле 1914 елда Петроградка күченә. Алексей Антонов шәһәрнең беренче гимназиясын тәмамлап, Петроград университетының физика-математика факультетына укырга керә. Ләкин әтисенең пенсиясы тукталу сәбәпле укуын дәвам итә алмый. Поляков заводына эшкә урнаша һәм 1916 елда хәрби хезмәткә чакырыла. 1919 елның 11 апрелендә мобилизация белән элекке поручик Алексей Иннокентьевич Антонов Кызыл армия сафларына алына. Шул көннән башлап ул 1962 елның 18 июненә кадәр Советларның кораллы көчләре сафында хезмәттә. Бөек ватан сугышы башлангач, генерал-майор Антоновны Киев хәрби округына чакыртып алалар. Генералның бик тәҗрибәле штабист икәнлеге җитәкчеләрнең исенә төшеп, 1942 елда аны генераль штабка алдыралар. Алексей Иннокентьевичның моннан соңгы барлык эшчәнлеге Советлар Союзы кораллы көченең генераль штабы белән тыгыз бәйләнә. Генштаб начальнигы Василевский, оператив идарә башлыгы һәм генштаб начальнигы урын басары итеп генерал-лейтенант Антоновны сайлый һәм ставкага тәкъдим итә. Хезмәтенең беренче көненнән үк идарәгә гадәттән тыш зур сәләте һәм штаб хезмәтенең зур белгече килгәнлеге сизелә. Антонов үзен бик акыллы тота. Фронттагы оператив хәлләрне өйрәнә. Моның өчен аңа ни бары бер атна вакыт кирәк була. Антонов генштабка йөреп эшли һәм Сталин кабинетына көн сайын доклад белән керә башлагач, режимны үзенә яраклаштырып үзгәртә һәм генераль штаб тәүлек дәвамында эшли башлый. Антонов ставка белән очрашуга барырга һәр яктан ныклап әзерләнә. Югары баш командующий Сталинга генераль штаб тәүлегенә 3 мәртәбә доклад ясый. Беренче доклад иртәнге 10-11 сәгатьтә, кичке 16-17 сәгатьтәге докладны Сталинга Антонов үзе ясый торган була. Кичке доклад 21-22 сәгатьләр тирәсенә туры килә. Кай вакытларда кабат барырга туры килгән вакытларда була. Ул Сталинга аңлайышлы итеп, кыска гына сөйләп, күп мәгълүмат бирә. Антонов кулында бер кайчанда кагаз булмый. Ул барысында яттан белә. Аның мәгълүматлары үзе ясаган карталарга урнаштырылган. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк. Эшли башлаган көненнән үк генерал Антонов картаны алып баруга зур әһәмият бирә. Штабистларда соңрак картаны Антонов методы белән алып бару дип аталган терминология барлыкка килә. Ул үзенең докладларын безнең гаскәрләрнең хәрәкәтенә бәя бирүдән башлый торган була. Фронтлар,
армиялар, танк һәм механикалаштырылган корпусларның командующийларын һәм командирларын исемнәре белән, дивизия һәм полкларны номерлары белән төп-төгәл атай. Менә шундый феноменаль хәтергә ия кеше булган безнең милләттәшебез. Антонов түгел, уйларын ачык һәм кыска итеп сөйли. Иң кирәген эләктереп алып, сөйләгәндә шуны алга чыгарып, һәм иң кирәгенә тавышы белән басым ясый. Ставкага, докладка дип әзерләнгән документларны 3 папкага салдыра. Кызыл төстәгесендә иң мөһим документлар кертелгән. Икенчесе зәңгәр булып, анда икенче чираттагы документлар, төрле үтенечләр, хәбәрләр була. Яшел төстәге папкадагы хәрби дәрәҗәләр бирү, бүләкләр турындагы язмалар куелган була. Кызыл папкадагы документлар Сталинга тулысы белән җиткерелә, калган папкаларга кай вакытта җитми кала. Бүген кызыл папкадагы документларны гына карыйбыз, дия торган була Сталин кай вакытларда. Яшел папкадагы документлар кайбер көнне 4-5 көн ачылмыйча кире кайта. Антонов интуициясе белән яшел папкадагы документларны кайчан бирергә икәнен чамалый. Сталин Антоновның бу хәйләсен тиз аңлап ала. Шуңа күрә ул кай вакытта Сталин Антоновның бу хәйләсен аңлаганнан соң зур күңеллелек күрсәтеп, елмаеп, кая китер әле теге яшел папкадагы документларыңны карыйк дия торган була кайбер көннәрне. Үз эшен бик яхшы белгән, докладларны курыкмыйча, турыдан-туры һәм дөресен бернинди дә шомартуларсыз ясаган Антонов Сталинның зур ихтирамын һәм ышанычын яулый. Нәк кирәк вакытта үз урынын, вакытын белеп, Антонов үз фикерен Сталинга ачыктан-ачык әйтә ала торган бердән-бер генерал дә әле ул. Алексей Иннокентьевич 1944 елның җәйге кампаниясының хәл иткеч һөҗүм планын бер үзе айрым кабинетта бикләнеп эшли. Бу турыда ул Сталинга әйтеп, аны 15 көндә эшләп чыгарга сүз бирә. Белоруссиядәге стратегик код белән Багратион исеме бирелгән операцияны планлаштыру шулай итеп Антоновка йөкләнә. 1944 елның 14 майында Белоруссия операциясының планы һәм карталарны эшләү тәмамлана. Операция 1944 елның 22 июнендә башлана. Совет гаскәрләре 6 тәүлек эчендә дошманның флангтагы Витебск һәм Бобруйск астындагы группаларын тармар итәләр. Гитлерчыларның 2 ел буена ныгыткан фронтларын җимерәләр. Антонов 1945 елның 4-11 февральләрендә узачак Кырым, Ялта конференциясына да бик җентекләп әзерләнә. 2 ил арасындагы фронттагы хәл турындагы докладны генераль штаб начальнигы урынбасары, армия генералы милләттәшебез Антонов ясый. Ул сөйләшүләр барышында искиткеч зур дипломатик әдәплелек күрсәтә һәм Сталин аның дипломатик хезмәтеннән бик канәгать кала. 1945 елның 17 февралыннан Алексей Иннокентьевич рәсми төстә генераль штаб начальнигы итеп билгеләнелә. Һәм ул бу постта 1946 елның 25 мартына кадәр Василевский үз урынына кайткач, яңадан аның урынбасары булып, 1948 елның 6 ноябрына кадәр эшли. Шулай итеп, ул генераль штабта 6 елдан артык эшли. Маршал булырга исә аның татар милләтеннән булуы гына комачаулый. Һәм менә шушы урында минем сезгә Зәки Зайнуллинның Татар ир егетләре дип аталган китабыннан Антоновка багышланган әсәреннән кыска гына бер үзекне укып үтәсем килә. 23 июнь көнне җиңү парадын генерал Антонов кабул итәргә тиеш була. Ләкин ул бу парадны кабул итү өчен аның маршал дәрәҗәсендә булулыгы кирәк. Шуңа күрә аның турында сөйләшер өчен Сталин аны үз кабинетына чакыра һәм мондый сүзләр әйтә. Маршал булу өчен иптәш Антонов, сезгә милләтегез буенча рус кешесе булып язылырга кирәк. Бүген үк документальны оформлять итегез. Иртәгә сезгә маршал дәрәҗәсе бирү турында указ булачак. Сезне алдан ук маршал дәрәҗәсе алуыгыз белән котлыйм ди. Рәхмәт, иптәш Сталин. Минем сезгә бер генә соравым бар, ди Антонов.
Нинди сорау? Бирегез. Милләтем буенча мин татар. Сез иптәш Сталин, милләтегез буенча грузин. Шулай булса да, сезгә бит яңа генералиссимус дәрәҗәсе указ белән бирделәр. Сезгә, грузинга, генералиссимус дәрәҗәсе биргәч, мин татарга маршал дәрәҗәсе бирергә буладыр бит инде. Сталин соры күзләрен алдында тыныч кына, дулкынланмыйча, үз-үзен бик тә сабыр, тыныч тотып сөйләгән Антоновка текәде. Сүзләре акрын, ләкин бик нык кисәтү тоны белән чыкты. Сез әллә минем тәкъдимне кире кагып, татар булып калмакчы буласызмы? Әйе, иптәш Сталин. Мин үземнең бөек татар халкы улы һәм татар булып калачакмын. Антонов Сталин кабинетыннан тыныч кына чыгып китте. Ил өчен, җиңү өчен барлык генерал, маршаллардан күп көч һәм сәләтен биргән искиткеч талантлы армия генералы татар Антоновны башка Сталин кабинетына кертмәделәр. Һәм шуннан соң аннары Антоновка Кавказ арты хәрби округына хезмәт итәргә буйралар. Сагыш тәмамлануга 10 еллап вакыт уза. Онытыла башлаган армия генералын Хрущев исенә төшерә. Антоновны Варшава договоры илләре берләшкән кораллы көчләре штабы начальнигы, шул ук вакытта Советлар Союзы армиясының генераль штаб начальнигы урынбасары итеп куялар. Бу вазифада ул үзенең соңгы сулышына 1962 елның 18 июненә кадәр эшли. Антонов 60 яшендә вафат була. Һәм аның генераллардан бары аның җәсәде генә Кремль стенасына җирләнгән. Кремль стенасына куелган бердән-бер татар кешесе дә әле ул. Армия генералы Антоновның бүләкләрен атап китүдә урынлы булыр дип уйлыйм. Гражданнар сугышы вакытында Сиваш операциясын тәкъдим итеп, иң мөһим җиңү штурмы өчен почетлы революцион корал, 3 Ленин ордены, 4 Кызыл байрак ордены, Суворов ордены, 1 дәрәҗә Кутузов ордены, Ватан сугышының 1 дәрәҗә ордены һәм күп санлы сугыш медальләре. Шуларга өстәп, 10ннан артык чит ил орденнары һәм медальләре. Иң югары җиңү ордены СССР югары советы указы белән 1943 елның 8 ноябрендә чыгарылган. Әлеге зур бүләк белән ни барысы 17 кеше бүләкләнгән. Шулар арасында бердән-бер генерал, Крәшеннең лаеклы улы Антонов Алексей Иннокентьевичның булуы белән без, аның милләттәшләре, чиксез горурланабыз. Күренекле якташыбызның исемен мәңгеләштерү йөзеннән Фрунзе исемендәге хәрби академия бинасында, Гродно шәһәрендә ул торган йортта мемориаль такталар куелган. Мәскәүдә һәм аның туган шәһәрендә Антонов исемендәге урамнар бар. Санкт-Петербургтагы югары хәрби типография училищесы һәм Гроднодагы 11-нче урта мәктәп аның исемен йөртә. Без синең белән горурланабыз. Данлы милләттәшебез Алексей Иннокентьевич. Ихтибарыгыз өчен рәхмәт. Хәзер хөрмәтле милләттәшләр, Гөлширә Ибатуллина шигыренә Игорь Михеев киенә язылган җыр "Онытырга юктыр хакыбыз" җырын Ләззәт халык эстрадасы ансамбле җитәкчесе Ирек Гайны Мөхәммәтов башкаруында тыңлыйбыз. Һәм Ләззәт халык эстрада ансамбле егетләре, кызлары. Дошман килгәч илгә ыргылып, ватан ана дәште. Уларым сабыйларның гомерен үзмәсен, гомерен үзмәсен. Былавыз канлы куллары. Ир егетләр
кайтты бары туган якларга. Мәңгі исән ана хәтере, юа алмый аккан суларыда, ана көтә эзлеп баласын, уйчан күзе һаман юлларда. Җиңү таңы җиңел бирелмәде, утлы кургаш яуды өсләргә. Эльба, Одер, Дунай буйлары сискәндереп керә төшләргә. Карбышевлар, Җәлил, Алишлар сакта тора әле бүгендә. Сүнмәсен дип бәхет кояшы туган илнең зәңгәр күгендә. Онытырга һич юк хакыбыз, кадерен белик тугар таңнарның яукырында калган солдатлар, уллары бик газиз ватанның, уллары бик газиз ватанның. Бу хәтәр көн, хәтта көн түгел таң. Безнең өскә бомба ташланды, шиктә идек. Тел күтәреп булмый, әйтеп булмый. Сугыш башланды, җирне күңел бүтән төстә күрде. Күзләренә сугыш керде дә, томан, төтен, таң яктысы ялкын. Тирәдә юк бүтән бер ни дә. Фронтовик шагыйрь Зәки Нуриның бу шигыре сугыш башлануны ил шигендә Брест крепостендә каршы алган милләттәшебез майор Петр Гавриловка атап язылган кебек. Аның батырлыгы хакында сөйләп, сезне таныштыру өчен сүзне шәһәребезнең Кулгали исемендәге китапханә мөдире Гүзәлия Гыйбадуллина таныштырыр. Петр Михайлович Гаврилов турында укыганнан соң, мин шул хәтле тетрәндем әйме. Бу әйбер белән очраган бөтен кешене таныштырасым килде. Менә ышанасызмы? Мин аның турында әллә никадәр әйбер укыдым, һәм озын булса да, сез дә тыңлагыз әле. Мин тетрәнгән кебек, сез дә тетрәнерсез. Быел 20-нче елның июнендә Бөек Ватан сугышы герое майор Петр Михайлович Гавриловның тууына 120 ел тула. Монда без күбрәк Советлар Союзы герой Петр Гавриловның туган авылы Питрәш районы Әлбәдендәге аның тормышын, керәшеннәрнең көн күрешен чагылдырган 2010 елда бирле эшләп килгән музей материалларына таянып бәян итәрбез. Музей каһарманының 110 яшенә туры китереп ачылган, биредә аның шәхси әйберләре, авылдашларына язган хатлары саклана һәм бүген ул авылда бердән-бер мәдәният учагы булып, авылның яшәеше сагында тора. Петр Михайлович Гаврилов 1900 елның 30 июнендә Әлбәден авылында ярлы крестьян гаиләсендә дөньяга килә. Кичкенә чагында телсез чукрак абыйсы Сергей белән хәер өстәп йөрүләрен күз яшьләрсез искә ала алмый торган була ул. Мәскәүдә Фрунзе исемендәге хәрби академияны тәмамлый, гражданнар һәм Совет фин сугышында катнаша. 1918 елдан Кызыл армия сафларында хәрби хезмәттә була. Ул командалык иткән 44-нче укчы полкны 44-40 елда Финляндия белән сулык төзелгәч, Брест крепостена күчерәләр. Бөек Ватан сугышы башланырга нибары елдан аз гына артыграк вакыт калып барганлыгын беркем дә белми ул чакта. Илебез сугыш, олы фаҗига бусагасында. Гаврилов җитәкчелегендәге полк хәрби өйрәнүләр вакытында гел алдынгы урыннарны яулый. Бик сиздерергә тырышмасалар да, дөньяның тыныч булмавын, һавада авыр, аяны зур сугыш исе эленеп торганлыгын һәркем аңлый. Шик буендагы киеренкелек көннән-көн арта. Ә Мәскәү исә коткыга бирелмәскә, ут ашмаска дигәнне берсеннән берсе кырысрак, сәеррәк буйрукларны яудырып кына тора.
Тик Гаврилов әлеге буйрыкка игътибар итмәскә, үз полкын һәрчак сугышчан әзерлектә тотарга тырыша. Үз сугышчыларын дошман һөҗүмен кире кайтарырга, ягъни үлемгә каршы торырга әзерли. Бу адымы белән ул үзенең гомерен куркыныч астына куйганлыгын аңлаган хәлдә эшли. Әнә иш НКВД хезмәткәрләре ничек иснәнәләр, шикаятлар үзәккә бик тиз барып ирешә. Аннан майор Гавриловны 22 июнь көнне ашыгыч рәвештә Мәскәүгә озатырга дигән депеша килеп төшә. Моның ни белән бетәсен фаразлыйсы да юк инде. Әнә 2 атналык кенә шул ук вакытлы һәм кыю чаралар күргән өчен дивизия командиры Лазаревны Мәскәүгә чакыртып алдылар да төрмәгә утыртып та куйдылар. Петр Михайловичны да нәкъ шундый ук язмыш көтә. Әмма НКВДшниклар аның бугазыннан электрергә өлгерми калалар. Нәкъ шул төнне иртә белән сугыш башланып китә. Менә шул чакны инде сизгерлекнең, куркынычның алда күрә белүнең файдасы тиядә инде. Укчы полк Брест нагатмасының көн чыгыш фортын 22 июньнең иртәнге 4-нче яртыдан 23 июльгә кадәр нәкъ айдан артык вакыт камалган хәлдә айдан батырларча саклый. Дошман явын нәкъ 32 көн буена тоткарлап тора. Ә майор Гаврилов исә иң соңгы көрәшчеләрдән булып, атыш вакытында каты яраланып, аңсыз хәлдә дошман кулына төшә. Офицерның батырлыгы хәтта гитлерчыларны да гаҗәпләндерә, шаккаттыра. Аны инде шул урында атып үтерәсе урында лазаретка озаталар. Язмышына шулай язылган булгандыр инде күрәсең. 4 ел буена төрле концлагерларда изачергә туры килә аңа. Дошманның Хаммельсбург лагерында ул икенче батыр милләттәшебез генерал Карбышев белән очраша. Һәм хәрби фәннәр докторы Дмитрий Карбышев аның җиңүгә булган ышанычын ныгыта. Омскида туган бу милләттәшебез турында да без әле алга табан бәлки алдагы чараларда да сөйләрбез. Әсирлектән аны сугыш тәмамланып килгән вакытта совет гаскәрләре коткара. Катлы тикшерүләрдән соң майор званиесен кире кайтаралар һәм ул 1946 елда Япон әсирләре тотылучы хәрби комендантурының коменданты итеп билгеләнә. Бу урында мин сезгә тагын шуны әйтергә телим. Ул менә аның кайбер китапларда, кайбер тарихи мәгълүматлар буенча, журнал мәгълүматлары буенча, менә аны хәрби асирлар лагерына комендант итеп, менә шушы НКВДшниклардан коткару нигезендә шушы безнең милләттәшебез Алексей Иннокентьевич Антонов булышкан дигән бик күп мәгълүмат та бар. Чөнки ул аның милләттәше була. Бергә Фрунзе академиясендә улаңа белем биргән укытучысы да була. Менә шул турыда. Әсирләргә карата гадел кешелекле булган Петр Михайлович аларны юкка барга рәнҗетми, кимсетми. Шушы сыйфатлары аркасында Япон әсирләре арасында зур ихтирам казана ул. Әмма сугыш шаукымы киме төшүгә репрессив аппарат кабат армияны шикле элементлардан чистарту эшенә җиң сызганып тотына. Шанышсызлар исемлегенә майор Гаврилов тәләгә һәм аны запаска җибәрәләр. Бу инде хурлыклы кара тамга белән үзеңнекеләр арасында кимсетелү яшәү дигән сүз бит кимсетелеп. Бу урында Әлбәдән авылында Петр Михайловичның күршесе, бүгенге көндә исән сау булып яшәүче 83 яшьлек Анна апаның истәлекләренә мөрәҗәгать итәсем килә. Һәм ул истәлекләр мине тетрәндерделәр. Авыр вакытларда Петр Михайлович Анна Тутинең бабасы күрше Симон да дөньяна кирип иде торган була. Әзәзләп кенә күргәннәрен сөйләп, зарлары белән уртаклаша. Әзрәк булса да ишен бушата. Авылда танылган яугирне үгез җыеп бәрәңге ташырга куялар. Шул вакытта кыелган бәрәңгеләрне, вак бәрәңгеләрне йылы-йылы, без моның бит бу бәрәңгенең кобыгын да күрергә тилмерә торган идек дип, шул бәрәңгеләрне җыеп йөри торган була. Бригадиры Сатлыкҗан, немец шпионы дип мыскыллый, хәтта типкәли торган була. Үзем теләп төшмәдем бит мин ул пленга. Бүген дә артыма тибә пленный дип мыскыл итте дип, авылдашына инде кирип, Семен дадәгә кирип, күз яшьләре белән зарлана торган була.
шундый каһарманны мыскыл итә торган, үз халкыннан көлгән ил башка бар микән ул? Атна сайын район үзәгенә чакырып, аннан сорау ала торалар. Үзе бу мең газап. Һәрбер чакырткан сайын шушы Аннуга апаларга Симон дәдәйләргә керә торган була да әйтә инде. Бу кирү китүем соңгысыдыр инде минем Симон дәдәй, бәхил бул инде дип китә һәм бүген дә җибәрделәр бит әле Симон дәдәй дип кайтып керә торган була. Бу инде бик күп мәртәбәләр кабатлана һәм бер мәртәбәсенә аны Казанга чакыртып алалар һәм Казанга киткәндә инде бусы соңгысыдыр инде ди аның һәм бәхилләшеп чыгып китә. 2-3 атнадан аны Мәскәүгә чакырталар. Менә монсы инде соңгысы була. Озакта тормый, юклы барлы акчаларына бар балачага күчтәнешләр, авылдашларына күчтәнешләр дип Мәскәүдән кайта ул. Һәм Симон дәдәйгә, Симон дәдәй, мине бит коткардылар, мин азат дип килеп керүен, менә күз яшьләре белән искә ала. Менә шушы Әлбәдән авылда яшәүче Аннук түти. Шуннан озакта тормый, ул үзенең гаиләсе белән, үзенең беренче хатыны Катерина белән очрашкан җиренә Краснодарга китеп бара. Ни өчен Краснодар? Чөнки ул моннан 30 еллык әйтеп киттем бит инде. Катя исемле кызга өйләнгән була. Монда аларның уллары Николай туган була. 41 елның 22 июньдә менә Брестагы бомбежка вакытында гаилә аймыл була бит инде. Шуннан ул бик каты гаиләсен эзли. Әмма гаиләсен берничек тә таба алмый. Иссез югала гаилә. Шуннан соң инде Петр Михайлович ире сугышта үлеп калган офицер хатыны Мария Краснова исемле хатын гаиләне. Башта алар бик авыр тормышта землянка казып шунда яшиләр. Авылдан әниләре Александр Ефимовны да алып киләләр. Менә шуннан соң 50нче еллардан соң уртасында әсирлекләрдә булган офицерларга җылы мөнәсәбәт сиземләнә башлый инде. Хәрби тарихи фактлар, кайбер батырлыклар турында вакытында белүебез өчен без тагын бер милләттәшебез армия генералы Мәхсүм Гәрәевка бурычлыбыз һәм рәхмәтлебез һәм аңа менә Петр Михайлович та бик рәхмәтле була. Сугыштан соң берничә ел узгач Гәрәевне Брест крепостена дивизия полкының штаб башлыгы булып билгеләнә. Озакламый ул дивизия командиры була һәм алар Брест крепостен чистарткан вакытта стеналарга язылган, каннар белән, кирпечләр белән язылган "Үлсәк үләбез, әмма бирелмибез, үлсәк үләбез, крепостьне бирмибез" дигән язуларны күрәләр. Һәм шунда актарына торгач, алар шәрдәкләнеп беткән кирпечләрне актарганда, алар менә шушы Гавриловның исеменә килеп чыгалар һәм Гәрәев бу хакта Огонек журналына хәбәр бирә. Һәм шуннан крепостька язучы корреспондент Сергей Смирнов килеп төшә. Брестская крепость әсәре әнә шулай туа. Бу 1956 ел була. Шулай итеп күренекле язучының, милләттәшебез армия генералы Мәхсүм Гәрәевның тырышлыгы нәтиҗәсендә майор Гаврилов каһарманлыгы киң җәмәгатьчелеккә мәгълүм була. Иң беренче бу партия сафларына кабул ителә. Бер елдан соң бер юлы 2 Ленин ордены, алтын йолдыз белән бүләкләнә. Шуннан соң инде аның тормышы җайлана башлый, ветераннар белән аралаша башлый, чараларга йөри башлый инде ул. Әдәм баласын сындырыплар да сынайсың Ходай. Крепостьтен саклаучылар форумына баргач, ул үзенең элеккеге гаиләсен таба. Икенче җәмәгате Мария Григорьевна ризалыгы белән беренче хатыны Катяны ул картлар йортында булган була. Ул җәмәгатен алып кайталар. Алан һәм Екатерина Григорьевна ана полк командирының хатыны булып фашистлар айруча лагерьга алып китеп, айруча күрәмсең сорау алулар бик ни булгандыр. Ул психик яктан да аның сәламәтлеге какшаган була инде. Аяк куллары йөрми торган була. Һәм менә малае Коля 33 елга әтисенә герой исеме биргән вакытта армия хезмәтендә булган була. Гаврилов турындагы хәбәрләрне егет ишетә. Көннән-көн егетебез сула башлый. Аптырыйлар госпитальгә салып аны дәвалыйлар. Нәрсә булган бу җегеткә? Биреп карыйлар бу дәваны, теге дәваны, балай бер ничек тә игә килми. Ябыга. Шуннан сорыйлар, ни булды сиңа дип. Менә бу Гаврилов минем әтием булырга тиеш ди ул. Әгәр дә без аны монда чакырсак, син аны танырсыңмы ди. Таныйм билгеле ди, малай. Һәм Гавриловны ул малайы служить иткән җиргә чакыралар. Гаврилов солдатларны тизеп куялар. Гаврилов солдатлар буйлап рәттән бара. Һәрбер солдат белән кулын биреп исәнләшә. Һәм бер солдат янына килеп туктагач катып кала.
Гаврилов катып кала, Малай да ката, Гаврилов да каталар, берсе-берсенә карыйлар, китә алмыйлар, бер сүз әйтә алмыйлар. Шунда Гаврилов әйтә: "Коля, ты что ли?" ди. Малай йөгереп әтисенең муенына ташлана. Менә шулай итеп инде әлеге очрашуны Петр Михайлович зур күз яшьләре белән искә ала. Хәрби хезмәтен тутырып кайтуга Коля Краснодарга кайта. Бу вакытта инде Екатерина Григорьевна вафат булган була. Аны инде бу вакытта җирләгән булалар. Малай әтиләре гаиләсендә тора һәм художник булып хезмәт итә. Шулай итеп гаилә берсен-берсе табыша, тик әниләре генә мәрхүм очраша алмый кала инде. Туган ягын, гел туфрагын, туган туфрагын гел сагынып яши Петр Михайлович. Ел сайын туган авылына сабан туйларга кайтып йөри. Үзенең менә шул Краснодарда басылган көрәшүче крепость, Сражающаяся крепость дигән Краснодарское книжное издательство 1980 елдан китапта бик җылы иттереп, менә мин монда үпкәләмәгез миңа Крашин тугандашларыбыз. Менә мин Петр Михайловичның сүзләрен укып китәм. Кайберәүләре исем фамилиям русча булып та милләтемнең татар дип язуына гаҗәпләнәләр. Эш бит менә нәрсәдә, җәмәгать. Без Гавриловлар Казан татарларыннан. 16 гасырда Явыз Иван патшалык иткән заманнарда безнең бабаларыбызны көчләп чукындырганнар. Дин белән безгә рус исем фамилияләре дә кергән. Гәрчә тел татарларга хас гореф-гадәтләр, традициялар сакланып калган булса да дип, менә бу аның сүзләре. Менә шундый улы җанлы, кешелекле була безнең милләттәшебез Петр Михайлович Гаврилов. Аның белән аралашкан кешеләр ул һәрвакыт гадел, туры сүзле, нык рухлы, фидакар җанлы дип искә алалар. Хакыйкать бер генә, фәкать халкына, ватанына тугрылык саклаган иратлар гына күрә андый ихтирам хөрмәтне шигъри юллар белән әйткәнчә, ил өчен утка кирдең син, ярты дөньяны гиздең син, дан сиңадан совет солдасы. Степ шуны да әйтергә кирәк монда. Петр Михайлович Гаврилов 1979 елның 26 гыйнварында вафат була һәм үзенең васыяты буенча аны Брест крепостена җирлиләр. Герой әле бүген дә үзенең авылдашларын кайгырта сыман. Аның хөрмәтенә төзелгән музей аркасында республикада бу кичкенә генә Крашин авылына бик зур игътибар бирелә. Авылга асфальт юл салынган. Ел сайын республика күләм чаралар уздырыла. Быел исә хәрби патриотик клублар көче белән Әлбәден хәрби уеннарының чираттагы икенче сюжеты оештырылачак. Уйлавыбызча, бу Брест крепостының урта өлеше төзеләчәк һәм 1944 елда безнең гаскәрләрнең крепостны азат итүе тасвирланган реконструкция эшләнер дип тә көтелә. Урысчалап әйткәндә, у войны не женское лицо дисәләр дә, хатын-кызларсыз сугышта булмый торгандыр инде. 1941 елның октябрендә Энгель шәһәрендә 46-нчы хатын-кызлар авиация полкы оештырыла. Мәшһүр учучы Советлар Союзы героины Марина Роскова ул полкка учучы кызларны үзе берәмтекләп сайлый. Менә шул курку белмәс лачын кызлар арасында безнең милләттәшебез Крашин шибәре Ольга Санфирова да була. Аның күрсәткән батырлыклары хакында сезгә китапханәчебез Илмира Гайнмөхәммәтова сөйләп үтәр. 1942 елның башында хатын-кызлардан торган 3 полк оештырыла. Беренчесе истребительләр, тиз очучы бомбардировщиклар һәм җиңел төнге бомбардировщиклар полка. Соңгы полк сугыш биткәнче хатын-кызларныкы булып кала. Немецлар, төн пәриләре дип йөрткән куркусыз кызлар, төннәрен дошман позициясын утка тотып, бүйек җиңүгә зур өлеш керткәннәр. 3 ел эчендә 23 меңнән артык сугышчан очыш ясалган. Дошман өстенә 3 миллион килограмм бомба ташланган. Легендар очучы Марина Роскова кул астында җыелган төн пәриләре уртача 17-22 яшьләрдәге 115 очучы кыз беренче сугышчан очуларын 1942 елның 12 июненнән башлап 1945 елның 5 майында Берлин күгендә тәмамлыйлар. Бу полк Кавказны, Кырымны,
Белоруссияны, Польшаны азат итүдә катнаша. Төп вазифалары дошман өстенә бомба ыргыту саналган учучы кызлар, зәмхәрир суыкларда 100 килограммлы бомбаларны ышкыч астына элгәндә, кул итләрен салкын тимер йолкып калуга карамастан, күселәр йөгерешкән салкын землянкаларда яшәүгә карамастан, барсына да алар түзәләр. Сызланган сөяк саңакларын жылта алмый тилмерәләр алар. Хатын кызларга хас хәсиятләр күпме тагын аларның. Госпитальләрдән качып кайтып та, ышкычларына чит кешеләр ярдәме белән менеп утырып, төнге күккә ымтылалар алар. Төнлә күбесенчә ышкан ишулары аркасында немецлар аларны төн пәриләр дип йөрткәннәр. Башта немецлар бу самолетларны күргәч, аларга бу көлке кебек кенә тоела. Әмма ләкин аңа мыскыллап төрле исемнәр биреп карыйлар. Рус фанер, кофемолка, тегү машинасы. Әмма тиздән бу кофемолкалар аларның төшләренә кирип саташтыра башлый. Кем дә булса ПО-2-не бәреп төшерсә, аңа тимер хаҗ тәре вәгъдә ителә. Ләкин аларны бәреп төшерү бик җиңел булмый шул. Самолет җиргә тия язып, сүнгән двигательләр белән тавышсыз очып үтә алалар. Бер төндә 2 тонна бомба ташып өлгерә алар. Бу самолетлар Казанда эшләнгән була. Бу самолетлар У-2, ПО-2 ышкычлары фанера перкаль тукыма катырылып кына ясалган була. Аны катырак бармак белән төртсәң, тишеп чыгарга була аның кырыйларын инде. Бу самолетларның ни пулеметы, ни ябык кабинасы, ни рациялары булмый. Алар примитив җайланма аша сөйләшәләр. Ориентлашып, компаска карап тиешле урынга барып җиткәннәр алар. Бу нәни ышкычларда 1080 төн дәвамында хәрби батырлыклар кылган кызлар, төн пәриләре арасында эскадрилья командиры, гвардия капитаны, Крәшен кызы Ольга Ләйлә Санфирова да була. Аның әти-әниләре чыгышы ягыннан Балык Бистәсе районыннан булалар. Ул 1917 елның 2 майында Самарда туган. 630 төнге очыш ясаган. Ленин ордені, Александр Невский, Кызыл байрак, 1 дәрәҗә Бөек Ватан сугышы орденнары, Советлар Союзы героеның алтын йылдыз медале. Халак булганнан соң бу медаль бирелә. Каһарман милләттәшебез 1944 елның 12 декабрендә сугышчан заданиен үтәп кайтканда, парашюттан сикереп төшкәндә минага эләгеп халак була. Аның җәсәде Гродно шәһәрендә җирләнә. Сигәне шулай ук ишүче. 2 тапкыр Советлар Союзы герое. Кырым татары Әхмәт Солтан Ольганың каберенә ул яраткан кипарис агачлары утырта. Язучы Истабар Шамил Рақипов Кипаристлар җыры китабын нәкъ менә ишүче кыз шушы батыр Ольга белән Әхмәтхан Солтан мәхәббәте турында язып чыгара шушы китапта. Батыр Крәшен кызы исемен Гродно һәм Самар шәһәрендәге урамнар йөртәләр. Самарда аңа һәйкәл куелган. Бүгенге истәлекләребез аларның якты истәлегенә, рухына дуга булып ирешсен иде. Амин. Албайлыларның иң беренче горурлыгы гражданнар сугышы чорының легендар каһарманы Степан Дамалазов. Ул Татарстан АССР хәрби комиссары. Фронз исемендәге хәрби академияны тәмамлагач, 1937 елга кадәр Кызыл армияның Идел буе хәрби округында җаваплы командирлык вазифаларын башкара.
Күрсәткән батырлыклары өчен ул 3 мәртәбә сугышчан Кызыл байрак ордены, исемле корал һәм алтын сәгать белән бүләкләнә. Ник кызганыч, Степан Васильевич Дамалазов 1937 елда репрессия корбаны була. Еллар үткәч ул аклана, намуслы исеме халык күңелендә яңадан якты йолдыз булып кабына. Албайлылар аның белән хаклы рәвештә горурланалар. Албайлылар Советлар Союзы герое Михаил Кириллович Москвин белән авылдаш булулары белән дә горур. Ул 1942 елның октябреннан Бийик Ватан сугышы фронтында. Батальон командиры өлкән лейтенант Москвин 1943 елның сентябрендә үз сугышчылары белән беренчеләрдән булып Днепр елгасын кичә. Сугышчыларны һөҗүмгә күтәрә һәм плацдарм яулый. Батальон дошманның 5 контрһөҗүмен кире кайтара. Корпусның төп көчләренә елганы кичәргә ярдәм итә. Менә шушы батырлыгы өчен Михаил Кириллович Москвинга Советлар Союзы герое исеме бирелә. Сугыштан соң Ленинградның югары бронетанк гаскәрләре офицерлары мәктәбен тәмамлаган кыю офицер Ленин 2-нче дәрәҗәле Ватан сугышы, Кызыл йолдыз орденнары һәм медальләр белән бүләкләнә. Советлар Союзы герое исемен йөрткән албайлы 3-нче батыр Иван Максимов. 1943 елда Смоленск хәрби пехота училищесын тәмамлаган егет хәрәкәттәге армияда сугышчан операцияларда катнаша башлый. Рота командиры өлкән лейтенант Иван Максимов 1945 елның 30 мартында Польшаның Данциг шәһәре читендәге ныгытылган саклану сызыгын штурмлаганда сугышчыларын беренче булып һөҗүмгә күтәрә. Рота шәһәрне азат итүдә дә актив катнаша. Дошман танкларының 6 контрһөҗүмен кире кагып Висланы кичә. Полкның төп көчләре килеп җиткәнчегә кадәр кулга төшерелгән плацдармны нык тотып торалар. Батырлыгы өчен тәвәккәл офицер Иван Максимовка Советлар Союзы герое исеме бирелә. Албайлылар арасында Россия герое исемен йөртүче хәрби эшүче Георгий Семенович Смирнов та бар. Ул фашист каршыгаларына каршы көрәштә зур батырлык үрнәкләре күрсәтә. Дошманның 5 самолетын бәреп төшерә. 22 хәрби эшеш барышында гитлерчыларның өсләренә 17 тонна бомба ташлап, аларның танк колонналарын, автомашиналарын юк итә. Авиация полкының звено командиры лейтенант Георгий Смирнов 1941 елның 8 сентябрендә ук Советлар Союзы герое исеменә тәкъдим ителсә дә, хәрби бүләкне ул үз вакытында ала алмый. Авыр яралану сәбәпле ул госпитальдә вафат була. Бүләкләү кәгазьләре дә каядыр югала, адашып йөри. Сугыш башланганга 67 ел узгач, алтын йолдыз медале үзенең иясен эзләп таба. Россия Федерациясы президенты Владимир Владимирович Путинның 2008 елның 8 мартында игълан ителгән указы нигезендә лейтенант Георгий Семенович Смирновка Россия Федерациясы герое дигән исем бирелә. Бу мемориал комплекста тагын сугыш һәм хезмәт батыры, социалистик хезмәт герое Иван Захарович Ивановның да исем фамилиясе мәрмәр плитәләргә алтын хәрефләр белән уеп язылган. Албай авыл җирлегенә керүче Зур Арташ авылыннан 1927 елда туган әлеге каһарман япон самурайларына каршы фидакарларча көрәшеп, Японияны җиңгән өчен медале һәм 2-нче дәрәҗәле Ватан сугышы орденына лаек була. Шунысын да әйтергә кирәк. Мамадыш районының үзәгендә Хәтер паркында Советлар Союзы геройлары Михаил Москвинга, Иван Максимовка, Россия герое Георгий Смирновка мәхәббәт бюстлар куелган.
скульпторлары Әтиле, Уллы, Альфред, Альберт, Гадел, Әбдрәшитовлар. Йомаклап шуны әйтергә кирәк. Җиһанга 5 каһарман биргән Албай кебек авыл ул җир йөзендә бер генәдер. Аны һәрчак истә тотарга кирәк. Киләчәк буыннарга танытырга кирәк һәм бик тә кирәк. Бик зур рәхмәт. Бу урында минем тагын шуны әйтәсем килә. Кайчандыр мин дә менә Албай авылында 1 ел буе яшәп, үземнең кызымны да шул Албай авылында табып алып кайткан идем. Һәм ул керәшеннәрнең әйбәтлекләренә, аларның кешелекләренә мин менә гомерем буе рәхмәтле булып яшәдем. Алар белән без хәзер дә хәбәрдә. Хәзер дә мин аны үземнең туганнарым кебек итеп якын итәм Албай кешеләрен. Һәм менә алар турында шушы кадәр менә күп мәгълүмат тапканнан соң мин чыннан да горурландым. Алар белән һәм горурланып яшәячәкмен. Зур рәхмәт сезгә Албайлылар арагызда булсалар. Музыкаль тәнәфес итәбез дуслар, сәхнәбез түрендә Сүрәкә керәшен халык фольклор ансамбленең солисткасы Альбина Никитина җырлый. Рәхим итегез, Альбина, сәхнәбез түренә. Керәшен кызы кигән калфагында Асырларының төсе шагылган, йөзләрендә кояш нуры балкый, әние биләрдән багылган. Керәшен кызы ай-һай шибәр биленә зек талсыман, бигрәк уңган бәхетле бул сокланып туймыйм сиңа. Керәшен кызы ай-һай шибәр биленә зек талсыман, бигрәк уңган бәхетле бул сокланып туймыйм сиңа. Кигән күлмәкләрең искитмәле, ал япкычың кулдан шигелгән, муеныңда синең көмеш түшлек, элек заманнарда төзелгән. Керәшен кызы ай-һай шибәр биленә зек талсыман, бигрәк уңган бәхетле бул сокланып туймыйм сиңа. Керәшен кызы ай-һай шибәр биленә зек талсыман, бигрәк уңган бәхетле бул сокланып туймыйм сиңа. Ишетелсен барлык җиһанга да синең моңлы сихри тавышың. Син җырласаң дөнья тынып кала, оныттыра йөрәк сагышын. Керәшен кызы ай-һай шибәр биленә зек талсыман, бигрәк уңган бәхетле бул сокланып туймыйм сиңа. Керәшен кызы ай-һай шибәр биленә зек талсыман, бигрәк уңган бәхетле бул сокланып туймыйм сиңа. Кияүгә чыкканда син онытма, түгәрәк яулыгын бәйләргә, күңелеңдә иман нуры булсын, менәрсең син биек үрләргә. Керәшен кызы ай-һай шибәр биленә зек талсыман, бигрәк уңган бәхетле бул сокланып туймыйм сиңа. Керәшен кызы ай-һай шибәр биленә зек талсыман, бигрәк уңган бәхетле бул сокланып туймыйм сиңа. Ни кызганыч, сугыш ветераннары арабыздан берәм-берәм китеп баралар. Алар китсәләр дә якты истәлекләре кала. Милләттәшләребез үз карындәшләрен онытмаслар. Менә шундый ветераннарның берсен шәһәрдәшебез, якташыбызны искә алып китик әле, хөрмәтле дуслар. Ул безнең шәһәрдәшебез, карындәшебез Михаил Николаевич Зайцев. Келәтле авылында туып үскән Михаил Зайцевның тормыш юлында гомере буе онытылмаслык бер вакыйга була. 1943 елның ноябрендә Советлар армиясенә алынып, Ирак көнчыгышка китеп барышлый Новосибирскида ул бер туган абыйсы белән очраша. Монголиядә хезмәт итүче абыйсы үзен фронтка җибәрүләрен сорап, командованиегә 2 мәртәбә язуы һәм
ниһаять теләгенә ирешү хакында сөйли. Михаил абысы белән бергә үзендә алгы сызыкка җибәрүләрен үтенә. Әмма юньләп мылтык та тота белмәгән 17 яшьлек яшь солдатның үтенеченә колак салучы булмый. Михаилның абысы 44 елда Латвияны фашистлардан азат итү өчен барган сугышларда башын сала. Зайцев үзе Приморье краеның Хәсән районында Шик буенда 36-нчы сапер ротасында хезмәт итә. Япон самурайларына каршы сугышта катнашып, 45-нче елның азагында туган авылына кайтып, озак еллар мәгариф өлкәсендә эшли. Мәктәп директоры, Шеремет районы партия комитеты секретары булып, күп еллар хезмәт куя. Күп еллар яшьләргә патриотик тәрбия бирү юнәлешендә Крәшин мәдәниятен, гореф-гадәтләрен яшәтүгә зур көч куя. Ни кызганыч, ул бүген безнең арабызда инде юк. Якты истәлеге, кешелекле мөгалләмәсе белән ул безнең күңелләребездә озак сакланыр. Күк чәчәк. Гөлширә Ибатуллина шигыре Эльмира Гыймаддинова сүзләрен көенә җырны Ирек Гайны Мөхәммәтов башкара. Ялгызың күк чәчәк, билгесез киләчәк, түзәрсеңме салкын җилләргә. Күк чәчәк ялгызы, әнкәем язмышы, бетмәслек сагышлар иңнәрдә. Күк чәчәк ялгызы, әнкәем язмышы, бетмәслек сагышлар иңнәрдә. Күк чәчәк җилләрдә чайкала тибрәлә, саклый ул солдатның каберен. Әнкәем көтәмесең, яшьләрең сөртәмесең, хәбәрсез югалган бәгырен. Әнкәем көтәмесең, яшьләрең сөртәмсең, хәбәрсез югалган бәгырен. Яу үткән җирләрдә каберләр иңгәннәр, өсләрең күк чәчәк каплаган. Түбәдә кул әнкәем юмыша саклаган. Әткәем кул үзең сыйпадык, назладык, җылысын тойганда иңнәргә. Билгесез хәбәрләр, өзелә бәгырьләр, ятасызсың кайсы җирләрдә. Билгесез каберләр, өзелә бәгырьләр, ятасызсыз кайсы җирләрдә. Ятасызсыз кайсы җирләрдә. 41 ел буын баласы Гөлчирә апа Ибатуллина, Камытаңнар әдәби берләшмәсе әгъзасы. Рәхмәт сезгә, Гөлчирә апа. Без Клементий Степанович Кузьмин булуын мөгаен күпләребез белмидер дә әле. Белмәвебез гаҗәп түгел, чөнки ул кирәгеннән артык тыйнак кеше. Ул әле тормышның искиткеч мизгелләрен тотып алучы оста фотограф та. Беренче белгечлеге буенча хәрби офицер, икенчесе буенча физик культура укытучысы булган. Клементий Степановичка
Крәшеннәр, каһарманнар турында эзләнеп, китаплардан мәгълүматлар табып, ватандашларны таныштыру, исемнәрен мәңгеләштерү өчен без әлбәттә рәхмәтлебез. Бүгенге чарада біз аны сугыш елы баласы буларак та хөрмәтлибез. Аның белән бергә бу залда утырган шагыйрьләребез Анастасия апа Усачеваны, Никифор абый Тукмачевны 8 яшьтә тулмаган була әле. Сугыш башлану белән әтисе Степанны фронтка озаталар. Әнисеннән инде ул 3 яшьтә ятим калган була. Климентий Степанович, әйтегез әле. Әниемнең үлгәненә ровно 84 яшь. Менә бүген монда киләсе булгач, апам да исән минем. Аңа әле 91 яшь. Аны 60 тарик иртәгә алар анда җыелырбыз инде. Сугыш башланганда миңа уже байтагы, мин 1нче классны бетергәнем инде. Мин инде хатлар язарга булдыра ала торганым, хат язый белмәгән хатын-кызларга. Сугыш бетер алдыннан 44нче елда мен инде эшли башладым. Шуның өчен әле минем шундый, мен не только дети войны, әле минем статус тагын бар шундый, мен ветеран тыла әле икән. 46 елның да бик авыр булды, 47 елда, 48 елны мен эшли башладым. Полевод булып, миңа ат бирделәр. Минем Мортакта бар әле, безнең бабай охотник. Мин җәй көне полевод булышам колхозда. 48 миңа 15 яшь тулар алдыннан мине Макар дәдә ише акырып, сен молотта бойс булышларга кирәк булырсыңа. Тимерче үзе генә эшли алмый бит. Мин молотта җәй көне каникул чакларда 3 ай молотта бойс булып эшләдем. Так что минем сугыш вакытындагы опытлар бар. Аннан соң әле минем тагын бер статус бар. Мен 45 тысячлык. Без 500 кеше Татарстаннан 56 елны бардык Донбасска, Донбасска булышырга, восстановитәргә. Анда 2 ел мине либерләр завойган, забойда эшләп мин. Шахтер инде син, шахтер, забойщик, әле мин анда булыштым по созданию комсомольской брат безнең шахты. Клементий абай, син менә ярар, мин синең бик ни икәнеңне белмәймен. Менә сугыш елы балаларына бер нәрсә булмаганга синең фикереңне ишетәсең килгән ие. Менә мин анда түргә узгарсак, мен да бу әйтәсең, сүзен әйтерме дисең? Әйтәсем, оларга әйтерем, сезгә дә әйтерем. Ярар. Ярар, Климентий Степанович, бирмәгәнне талап алып булмый инде, нишәтәсең бит инде, әйме. Әмма менә шуның бәрабәренә Ходай Тәгалә сезгә бәрәкәтле гомерләр бирсен. Шул гомерләргә җитәрлек исәнлек, саулык бирсен. Надежда Григорьевнаның белән шаклашып, әле исән сау гына, әле 90-ларга, 90 якларына җитеп, сау акыл белән яшәргә язсын сиңа. Яны Климентий абай. 90-га җитәргә. Әйе. Безнең әле җиңүнең тагын әллә ни кадәр юбилейларын бергәләп бәйрәм итәргә язсын, яме. Сезгә рәхмәт. Бик күп материаллар казып тапкансыз. Рәхмәт. Безгә бик рәхәтләнеп тыңлабыз. Рәхмәт, әйе. Әти диеп үзелеп әйтер сүзне әйтә алмаган безнең әткәйләр. Ятимлеккә юлның башы булган 41дә килгән ул җәйләр. 41-ләр буны дип йөртелгән шәһәрдәш шагыйрыбыз Никифор дәдәй Тукмачевның берәүне дә битараф калдырмый торган иҗатыннан бер шигырьне Кылгали китапханәсе хезмәткәре Ольга Николаевна Афонова укуында яңадан тыңлыйбыз. Рәхим итегез. Әтиемне төштә күрдем. Өнемдә күргәнем юк. Ул сугышка киткән чакта калганман карында ук. Әтиемне төштә күрдем. Үстеңме, улым диде. Улым, нигә болай бик моңлы булдың диде. Кулларына алып сөйде, бик тә сагындым диде. Синең исемеңне дә бит белмичә калдым диде. Әтием төшемә кирде. Гармун бирде бүләккә.
андый төшләр инде бүтән кермәсләр, бик теләп тә. Нинди бәхет, әти белән төшләрдә күрешүдә. Әтием дә мине бәлки бер күргәндер төшендә. Рәхмәт игътибарыгызга. Һәркем герой. Минем өчен һәркем герой. Орден, медаль алганнар да, әсирлектә крематорий мичләрендә янганнар да, һәркем герой. Яукырында газиз башын салганнар да, герой исән калганнар да, хәбәрсез югалганнар да. Тирән тылда авыр эштән, ачлыктан үлүчеләр дә, сугыштан соңгы елларның михнәтен күрүчеләр дә, күпме имгәнгән язмышлар, башка сыймый шак катарлык, сугышның бар фаҗигасын сүзләр тапмыйм аңлатырлык. Сугыш бетте дисәләр дә, дияргә дә тел әйләнмый, бармый кулым. Бер кайчанда безнең җанны аңлый алмас яңа буын. Бетмәгәндер әтиемнең әле хәбәрен көтәм бит. Ничек бетсен? Минем кебек хәбәр көткәннәр исән бит. Kullarında garımınların eydeli bir tartadı. Kullarında garımınların eydeli bir tartadı. Oyuna buskan jırlap gitken köylerini sayrattandı. Oyuna buskan jırlap gitken köylerini sayrattandı. Şükür arşalarını oyuna şahtını sarmanlarını. Şükür arşalarını oyuna şahtını sarmanlarını. Oyuna iske olduk ilige koytalımı kolganlar. Oyuna iske olduk ilige koytalımı kolganlar.
Урам күйләре хәзердә кылакта шыңлап тора. Урам күйләре хәзердә кылакта шыңлап тора. Туган якларга кайтабыз гармуннар тыңлап кына. Туган якларга кайтабыз гармуннар уйнап кына, гармуннар тыңлап кына. Рахмат Гүлнур. Дорогие наши, мы в юбилейный год, идя к 75-летию Победы, поднимаем все это, вспоминаем, чтобы память была жива, чтобы не предать ее забвению. И надо сказать, что ветеранское движение сегодня в городе, районе с инициативами много раз вышло к власти, к муниципальной, чтобы увековечить память наших земляков-героев. Вы все видите, что прошла реконструкция площади Победы у Вечного огня. Это наша инициатива была, нас глава поддержал. Практически 75 миллионов было вложено, чтобы все там заменить брусчатку, свет, полив будет новый. Вот. И самое главное, мы просили, чтобы увековечили память наших героев-земляков. Это 5 героев Советского Союза и 5 полных кавалеров орденов славы. И это все вот к 9 мая установят. Закладные там сейчас все есть. Мы гордимся тем, что у нас есть наши земляки, которые прославили Нижнекамскую землю. Много было сделано для того, чтобы увековечить память. Мемориальную доску установили, где наши герои жили. И по населенным пунктам мы посмотрели. Проехали, значит, в каком состоянии памятники находятся. И мне пришлось зайти к главе и в августе месяце все это дело преподнести, сказать, что мы готовимся, но слабенько. С пониманием, опять-таки, Айдар Раисович воспринял все это дело, значит, и организован оргкомитет, и заседание было, и заслушали глав сельских поселений, как мы выйдем из положения, чтобы достойно встретить победу. Вот. Но сегодня поступает очень много вопросов по увековечению не только тех, кто погиб, но и тех, кто, как говорится, вернулся с победой. Очень многие. Но изначально вопрос стоит на памятнике. Мы вот занимаем позицию, памятник это погибшим воинам, которые остались на фронте, там, в окопе. Вот это памятник им. А тот, кто вернулся с победой, наверное, пришло время, действительно, чтобы и о них вспомнить, сказать им спасибо, поклониться. Но если мы хотим это сделать, значит, они, пожалуйста, похоронены на кладбищах, можно идти поклониться вот их праху, могиле. Но, наверное, пришло время и сделать не на памятнике, а рядом, около памятника, наверное, вот это мемориальные доски, и сказать, что они вернулись с победой. Пусть народ знает. Их остаются единицы. Сегодня осталось истинных участников войны 34 человека. Если брать с последним призывом 1945 года, то где-то 46. Вот, так что, и, наверное, пришло время. И вот мы 5 марта заседали здесь, Президиум Совета ветеранов. Мы рассмотрели, опять-таки, вопрос об увековечении памяти Ахметшина Накия Шайхутдиновича в рамках столетия образования Татарской ССР. Это наша история, это наши люди, которые внесли весомый вклад в развитие нашего региона, города нашего, промышленности и становления республики. И посмотрели по Нижней Уратьме. Там будет тоже реконструкция памятника после 9 мая. Сейчас там Айрат принимает меры, ищет деньги, и проект уже сделал. Он тоже хочет, и мы поддержали это дело. И сейчас вот направляем письма и главе, и Айрат направим. Там есть, вот всплыло 5 человек. Один из них награжден 2 орденами славы. И 4 человека по 1 ордену славы. Но это же орден славы.
Он подвиг совершил. И мы приняли решение, вот будем просить, чтобы нас поддержали, и там сделать, он вот хочет мемориальную, то есть это аллею славы сделать, это сегодня время пришло. И я очень вам признателен, Тамара Алексеевна, организаторам сегодня. Значит, учитывая свою идентичность, кряшен, значит, вы сегодня вспомнили тех людей, ту родословную, наверное, вот, свою нацию, кто вложил весомый вклад в победу. И это очень символично. Это наши корни, здесь наша сила. Если сегодня всю историю переписали весь мир, мы будем стоять на своем. Не позволим переписывать историю. И как вы сегодня хорошо сказали, и о генералах, и просто о солдатах, и те, которые жили здесь на нашей земле и живут, значит, это очень хорошо. Это достойно того, чтобы встретить с уважением 9 мая. Но и здесь палку перегибать нельзя. Вот отцы сидят, уважаемые, значит, я все-таки буду, наверное, на заседании Координационного совета выносить вопрос. Сегодня вот эта волна пошла с сноса памятников. Вся Европа снесла. Мы уже из победителей, освободителей превратились в оккупантов. Нам хотят пришить это дело, но оно никак не пришьется. Как Путин сказал, чей флаг развивался над Рейхстагом? Кто это забудет? Но сегодня есть течения, тенденции такие, что вот в одном из населенных пунктов, я не буду говорить, там сказали, что вот памятник сделан, сказали, что вот звезда, и она оскорбляет память наших солдат. Если мы это сделаем, мы далеко пойдем. Мы откроем ящик Пандоры. Это символ. В войне был символ, звезда, серп и молот. Партии там. Ну куда мы денемся? Это наша история. Мы никуда от нее не денемся. И это надо сохранить. И надо это, так сказать, пресечь на корню. Кто-то уважает, кто-то не уважает. Вот сейчас поправки Конституции. Значит, нашлись люди, которые против этого дела. Чтобы узаконить, чтобы социальная сфера была, так сказать, в основном законе закреплена. И здесь нашлись люди, которые это дело не поддерживают, даже критикуют. Вот такой мы народ. Ну, а в принципе, дорогие мои, огромное вам спасибо, Бигзур Ахметсызга, за сегодняшний вечер, что вспомнили, что память она жива, и так она будет вечно. И мы, старшее поколение, будем все делать для того, чтобы и 9 мая прошел на уровне, на высоком уровне. Вы все видели, что вот как последние почести мы отдали 80-му лыжному батальону, татарский. 31 января мы проводили в последний путь. Наконец-то души этих солдат обрели покой. Вот так надо относиться. С уважением. Мы перед ними в вечном долгу неоплатном. И нам надо сделать все от нас зависящее, чтобы наше поколение, наше подрастающее, знало это, ценило, уважало свою историю. Рахмет сізге. Hayırlı kеш. Hürmetli Kreşin kardeşlerim, dostlarımız, yaktашlarыбыз. Менә бүген инде зал тулук, шундый сөенечле. Бу очрашу инде күптән кирәк булгандыр. Мен инде шулай ук офицер кызы буларак җылап утырдым. Шундый яңалыклар, шундый онытылып киткән әйберләрне искә төшереп, шул хәдәр йөрәкләрне дәртләндереп, күңелләрне тибрәтеп, шундый йөрәк изгеш, шундый сүзләр белән, шул хәдәр зурлап безнең Kreşin геройларын каршы искә төшергән өчен. Безнең геройлар күп. Безнең менә халкыбыз бөтенесе шулай ук герой. Сезгә менә шушы очрашуны оештырган өчен бик зур рәхмәт. Шушылай зурлап безне һәр вакытта җылы итеп каршы алып, үзегезнең өстегезгә шундый
авырлыклар алып, безне матур итеп шушылай каршы аласыз, озатасыз. Шулай ук минем халкыма, дусларыма бик зур рәхмәт шушылай килгәнегез өчен, безне зурлаганыгыз өчен. Сезнең алда баш иям. Рәхмәт сезгә. Татарча әйтә белмим шу. Все понимаю, но говорить боюсь. И поэтому я вот на самом деле, у меня сегодня душа плакала, сидела, потому что все это я пропускаю через себя, потому что два моих деда, участники войны, я внучка участников войны, и когда Никифор Абыч читал свои стихи, моя мама жива 41 года, тоже отец пропал без вести, ей было всего 2 года. А мой дед, Башин Федор Михайлович, дошел до Берлина. И вы знаете, я волею судьбы была 2 раза в Берлине. Прошлась теми дорогами, по которым мой дед шел пешком, с боями, и стоял у Рейхстага. И, конечно, там тот памятник, вот Григорий Леонидович тоже был там, так ведь? И спасибо немецкому народу, они сохранили вот этот памятник, они сохранили то место, где захоронение тысяч советских солдат. И, конечно, мы, делегация, вот я 2 раза была в 2012-2019 году, я, стоя на коленях, возлагала цветы вот всем солдатам, всем моим землякам. С нашей деревни очень много ушло и не вернулось. Кряшин-Нер, истинный Кряшин. А мой дед, я его не знаю. Я не знаю, потому что он умер в 58 году, я родилась в 60-м. Но в интернете нашли все данные, потому что так вот как-то, когда мы молодые, мы не соприкасаемся с историей семьи. И уже когда взрослые осознаем, что все это надо знать. И я вот сейчас стараюсь до детей доносить до школьников. Я прочитала. 27 апреля 1945 года мой дед разминировал поле по приказу командира и тем самым помог многим нашим танкам пройти вот до Рейхстага, будем говорить, был ранен, и только в июле 45-го он вернулся домой, он совершил подвиг, и наградной лист есть, и что интересно, какие молодцы командиры, сохранили все описание этого подвига, да, прям вот дословно вот распечатала, и вот плакала, сидела, и он награжден орденом Красной Звезды. Ведь победу ковали и наши бабушки, которые, вот 2 бабушки, одна 5 детей сохранила, но в 49-м умерла с голода, вот как уже в стихах прозвучало, да, практически с голода, но детей вытащила, мужа дождалась, а сама вот в 49-м умерла. И бабушка другая 4 детей сохранила, да? Разве это не подвиг? Ведь они работали, они ковали победу в тылу. Вот есть такая фраза, я очень часто ее повторяю. Детские женские руки ковали победу в тылу, а наши дедушки сражались, с боями дошли. И вот стоять у Берлина, у остатков этого Рейхстага, да, действительно вот, ну, я не знаю, переполняет сердце, вот если... Ну вот так вот повезло мне. Я просто вот преклоняюсь перед всеми, перед вами, дорогие, сегодня. Вот я сидела, слушала, конечно, я все понимаю, о чем говорили. Такой материал подобрали. Но на самом деле обо всех надо говорить, но не расскажешь. Это целая история нашего района, нашей республики к столетию, да. Я очень благодарна вам всем вот за это мероприятие. Тамара Алексеевна, низко кланяюсь вам, люблю и остаюсь истинный Кряшин. Спасибо. Бик рәхмәт. Хәзер хөрмәтле туганнар, милли каһарманнарыбызны һәм бөек ватан сугышы кырларында башларын салган газиз милләттәшләребезне 1 минутлык тынлык белән искә алабыз. Шушының белән безнең халкыбызның герой ул кызларына багышланган реквием кичәбез тәмам. Кичәне алып бардылар Гүзәл Ягъибадуллина Һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Мингали Мөхәммәтшин.